Hayırlı gün isəmisiz, muhterem kollegalar. Bugün Tatar Informat Bugat üzerinde Etne Tatar Devlet Drama Teatrının bu yılғы sezonuna bağışlanған matbugat konferensiyası hem bizning qonaqlar Etne Tatar Devlet Drama Teatrı direktori Ленур Зайнуллин, şuşu teatrның rejissörü, baş rejissörü Рамиль Фазлыев hem teatr artistkалары Резина Захидуллина bilen Резиля Мөхлисуллина. Hayırlı gün isəmisiz, qadirli qonaqlar. Hem яңа сезон турында дип әйткәнбез икән, әйдәгез сезон яңалыклары белән таныштырудан башлыйк. Ленур әфәнде, рәхим итегез, сүз сезгә. Бик зур рәхмәт. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, хөрмәтле журналистлар безнең. Безнең бу елга сезонда инде сезон ачылышыннан башлыйсым килә. Без сезонны Айгөл Әхмәтгалиеваның "Күз нурларым" дип аталган драматик хикәясе буенча сәхнәләштерелгән спектакль белән ачып җибәрдек. Спектакльне сәхнәгә үзебезнең театрыбызның баш режиссеры Рамиль Фазлыев куйды. Инде бу сезонына дип әйтсәк тә, без күптәннән очрашмадык сезнең белән. Тагын бер инде безнең булган, узган сезонда булса да, ул быел булды. Безнең Дагестан Республикасында Махачкала шәһәрендә узган халыкара фестивальдә, ул инде Каспий диңгезе буендагы илләр фестивале булса да, безнең Татарстаннан шушы фестивальне ачып җибәрүче театр буларак кунак итеп чакырганнары инде. Ул фестивальдә без Аяз Гыйләҗевнең "Югалган көн" спектакле белән шушы фестивальне ачып җибәрдек. Шушы сезонда без сезонны ачканнан соң, без барыбызга да мәгълүм булганча инде Анна Батуринаның "Фронтовичка" әсәре буенча узган сезоныбызны тәмамлаган идек һәм шушы фестивальдә безнең шулай ук Анна Батурина үзе дә килгән Екатеринбургтан һәм инде шул үз күзе белән күрүе безнең өчен бик әйбәт булды. Һәм без озакта үтми, менә бу елгы сезонда булган Екатеринбургтагы халыкара фестиваль Калида Плейс дигән фестивальдә әле менә күптән түгел генә ноябрь башында шунда шушы спектакльне, Фронтовичка спектакль белән катнашып, анда инде Николай Калиданың махсус бүлегенә ия булып кайттык. Һәм безнең планлаштырган буенча инде шушы фестивальдән кайтышка театрыбыз күптәннән хыялланган безнең максатыбызга ирешеп, Аллага шөкер дип әйтәсем килә. Финляндияның Хельсинки шәһәрендә яшәгән үзебезнең милләттәшләребез белән иҗади очрашуда да булып кайтты. Анда инде без 15 ноябрь көнне Чыңгыз Айтматовның "Гүзәл мәсәл" спектаклен тәкъдим итсәк, 16 ноябрь ялгыш әйтәм. 17 ноябрь көнне без алар соравы буенча халык җырларыннан һәм инде халык биюләреннән торган милли концерт программасын тәкъдим иттек. Без бик канәгать булдык каршы алуларына да, андагы яшәү шартларына һәм инде аларның җылы тамашачыларның да, милләттәшләребезнең дә бик җылы каршы алуларына бик шатланып кайттык. Алар да канәгать булып калганнар дип инде без ышанып калдык. Әлеге көндә безнең театрыбызда күп еллар Симферополь шәһәрендәге Кырым татар театрында баш режиссер булып эшләгән Ринат Бикташев инде бүгенге көндә менә әйтеп киткәнемчә бездә яңа спектакль сәхнәләштереп ята дип әйтим инде. Ул да булса инде безнең театр елы уңаеннан без зарубеж классикка алындык. Без инде аны әйтеп киткән идек узган конференцияда. Малиерның "Мещанин во дворянстве", инде без аны театрыбыз артисты Марат Хабибуллин тәрҗемәсе "Көрәктән сәнәк" дип тәрҗемә иттек. Аның премьерасы безнең декабрь азагына билгеләнгән. Инде төгәлрәк әйтсәк, 26-27 декабрьдә дип без уйлап торабыз. Киләсе елга чыккачтан безнең планнар, гастрольләр һәм инде әйтеп узасым килә, шулай ук менә безнең шушы мин онытып җибәргәнмен
Анна Батуринаның Фронтовичка спектаклін біз Маска плюс фестиваліне заявка берген деп айтасы келе һәм шушы фестивальда енді біз ең бірінші лонглистқа ілеттік һәм шулай ук Золотай масканың Маска плюс программасында Россиядан 12 театрның бірсі болып жеңуді аяладық. Әлі түгел күні белгілі түгел, февральның 24-сінен 6 март шушы арада енді біз шушы спектакльні Мәскеу тамашашыларына Мәскеу площадкасында тәкъдим итәчәкбез. Шулай ук безнең шушы сезонда инде киләсе елга планнар ТАССРның 100 еллык уңаеннан Казакстан Республикасының Алматы һәм Шымкент шәһәрендә яшәүче милләттәшләребезгә шулай ук республикабыз бәйрәме уңаеннан инде аларга шулай ук спектакль без инде планлаштырып торабыз. Туфан Миңнуллинның Мулла спектаклен һәм инде шулай ук милли концерт программасы тәкъдим итәргә дип. Һәм инде шушы агымдагы сезоныбызны Туфан Миңнуллинның шулай ук Әниләр һәм Бәбиләр спектакле белән без сезоныбызны тәмамларга уйлап торабыз һәм инде спектакльне шулай ук менә шу Фронтовичканы сәхнәләштерелгән Уфа режиссеры Исур Казакбаев сәхнәләштерергә тиеш. Әлеге менә шундый безнең планнар һәм яңалыклар. Гастрольләргә кайларга җыенасыз? Гастрольләргә безнең инде ул безнең гадәттәгечә һәр премьерадан соң без инде үзебезнең республика районнарында, авылларында, шәһәрләрендә һәм чит төбәкләрдә безнең шушы бу елда инде планлаштырылган менә бу большие гастроли дип әйтим инде русча. Шыгырдан поселогында без булачакбыз инде бу безнең зур гастрольләрдән әйтеп китә инде һәм инде Мари-Эл республикасының Ишкарала шәһәрендә без гастрольләр оештырачакбыз. Рәхмәт. Чираттагы сорау Рамил әфәнде сезгә булыр. Менә без монда Казанда күзәтәбез бит инде татар дөньясы, татар театры дөньясы гөрләп тора. Анда яңадан яңа алымнар барлыкка килә. Менә Әтнә дәүләт драма театры тамашачысы быел нинди дә булса яңа тенденцияләр белән танышачакмы? Хәерле көн исәмез. Без инде әлбәттә без бит инде үз Казаныбызда гына кайнап ятмыйбыз, без билгеле йөрибез, шикелләргә кадәр чыгабыз. Беренчедән, икенчедән без инде драматургия мәсьәләсендә дә татар драматургиясендә гына шикләнеп калмыйбыз. Без әлбәттә зарубеж драматургларында, рус драматургларында, современный әсәрләрендә, хәзерге заман әсәрләрендә аларга тырышабыз. Әлбәттә инде театрда бер генә режиссер эшләми, әлбәттә режиссерлар чакырабыз, фестивальләргә йөрибез. Шуңа күрә менә Алла берсә менә декабрь аенда Малия әсәре миңа калса бик кызыклы килеп чыгарга тиештер дип уйлыйм. Чөнки яңа алымнар булырдыр дип көтәбез үзебездә, Алла берсә. Шулайрак җавап. Рәхмәт. Сорау Рәзинә белән Рәзиләгә, алар театр артисткалары. Менә шундый сорау бирәсе килә. Сезнең театрга тамашачы ни өчен килергә тиеш дип саныйсыз сез? Хәерле көн исәмсез. Әтнә театры элек-электәннән халык театры булган вакытта ук Казан төбәгендә, республикада дан казанган һәм инде бар кешегә дә билгеле булган театр булган һәм инде хәзерге көндә дә Әтнә театры иң беренче чиратта Россиядә авыл җирлегендә урнашкан бердән-бер дәүләт театры булып тора. Һәм минемчә бу һәр кешегә дә бик кызыклыдыр. Чөнки авыл җирендә дәүләт театрында нинди үзгәрешләр бара икән, нинди яңалыклар бар икән дип тамашачы кызыксынадыр. Һәм дә инде репертуар мәсьәләсенә килгәндә күптән түгел генә без иң бәләкәй балалар өчен
куелган, инде күп кенә театрларда бу хәзер репертуарга кирип киткән Бәпи спектакль дигән спектакльләр чыгардык һәм мәктәп яшендәге балалар өчен Куыклар иле дигән спектакль чыгарылды. Репертуарның төрле булуы, олы яшьтәге кешеләр өчен драма әсәрләре һәм дә инде менә хәзер чыгып килә торган комедия, минемчә, ул тамашачылар өчен кызыксындыру уятырга тиештер. Бу сезонда нинди яңа рольләрегез бар, Рәзилә? Менә Ленур абый әйтеп үткәнчә, сезонны япканда без Анна Батуринаның «Фронтовичка» әсәре белән яптык һәм әлеге спектакльдә миңа төп рольне башкарырга мөмкинлек бирделәр һәм сезонны ачкан вакытта үзебезнең режиссер Рамил абый куйган «Күз нурларым» драмасында без Рәзинә белән берлектә икебез андагы хатын ролен башкардык. Һәм хәзер чыгачак Мольер әсәре буенча куелачак «Көректән сәнәк» спектаклендә мин хезмәтче ролен, Николь ролен башкарачакмын. Рәзинә, шушы ук сорау сезгә дә. Исәнмесез? Хәерле көн. Әтнә театрына халык ни өчен килә дигән сорауга җавап бирәсем килә. Ни өчен килергә тиеш дип саныйсыз? Коллегам Рәзилә әйтмешли, бәләкәй генә Әтнә авылында иҗат итеп яткан труппа ул кызыксыну уятадыр дип уйлыйм. Без инде күптәннән иҗат итәбез, рәхмәт әйтәсем килә. Халык театрында уйнаган, безгә шундый тарих калдырган безнең әйдәп баручы әлеге дә баягы артистларыбызга рәхмәт. Әтнә төбәге элек-электән җыр-моңга бай дип безне каршылар һәр төбәктә, һәр якын районнарда. Труппага килгәндә безнең труппабыз, минемчә, алар бик халыкчан һәм тормышчан итеп уйныйлар. Һәрбер рольләрен үзләре аша, үз уй кичерешләрен үзләрен шул рольгә биреп бетереп, җаны күңеле белән уйныйлар. Менә шул яктан без тамашачыны үзебезгә җәлеп итәбездер дип уйлыйм. Рольләргә килгәндә Анна Батуринаның шул ук Рәзилә төп рольне башкарган спектакльдә мин кыз ролен уйныйм. Шуннан соң ахырдан инде анда второй план рольләрен башкарабыз инде. Һәм Рәзилә әйтеп китте шулай ук Айгөл Әхмәтҗановның Әхмәтгалиева «Күз нурларым» спектаклендә без төп рольне башкарабыз бергә. Хәзерге Мольерда мин Даременаны уйныйм. Башкарачакмын, Алла бирсә. Рәхмәт, инде сүзне журналистларга бирик. Кемнәрнең сораулары бар? Татар-информ. Продюсер Ленур Ильфировичка. Хельсинкида сез концерт программасы әзерләдегез дидегез. Бу концерт программасы именно читкә чыгу өчен генә әзерләндеме, әллә аны Әтнә тамашачы һәм башка тамашачы да күрәләчәкме? Һәм шул сорауның дәвамы, сез үзегез дә композитор буларак, музыка дөньясыннан кеше буларак үзегез концертта катнаштыгызмы? Бик зур рәхмәт сорауыгыз өчен, Рәзилә. Мин инде үзем чыгышымда әйтеп киттем, бу концерт программасы алар сорауы буенча татар халык җырларыннан һәм биюләреннән менә безнең театрыбызда хезмәт итүче, сез белгән инде, Гөлүсә Батталованың шигырьләре белән бәйләнеп барды. Бу без концертка әзерләнгәндә, дөресен әйтәсе килә инде, ул безнең өчен инде күп ишетелгән җырлар, күп күргән биюләр. Һәм инде менә ул концерт барышында мин үзем катнашмадым. Икенче сорауга шулай алдан җавап биреп куям инде. Мин тамашачылар янында утырырга туры килде. Һәм андагы безнең милләттәшләребезнең ул концертны, андагы җырларны, биюләрне карагандагы кичерешләре белән инде мин бөтенләй ул концертны башкача, үзем дә башкача кабул иттем. Һәм бу концертны инде кайткачтан тамашачыларга да тәкъдим итәргә кирәк икән дигән фикер белән кайттым. Бик безнең инде талантлы
безнең артистларыбыз әйтеп киткәнчә халыкчан лыклары белән менә аларның мәхәббәтен яулап кайттык һәм концертны инде без планлаштырабыз менә шушы яңа ел бәйрәмнәрендә аны инде үзебезнең тамашачыларыбызга да, бәлкем чит тамашачыларга да тәкъдим итәргә. Концерт дөрестән дә махсус шушы безнең чит төбәкләрдә яшәүче безнең милләттәшләребез өчен әзерләнде. Менә шул. Рәхмәт. Үзем инде ул концертта кызганычка каршы катнаша алмадым. Тагын сорауларыгыз? Миндә ике сорау бар. Мине узган елгы Бәхет кушы спектакльнең язмышы кызыксындыра. Моннан киткәчтән тагын берничә җирдә күренгәннән соң ничек бара ул сездә? Әллә инде туктадымы? Һәм аннары Рәзинә Мөхлисуллина сораган бар. Синең язмышың Буа театрына караганда әтнәдә уңышлырак булды шикелле. Фронтовичкага алынганда режиссер башта ук сине күргән идеме? Яисә инде ул ничектер эшли сөйләшүләр рәвешендә килеп чыктымы? Беренче сораудан башлыйк, әйеме, Бәхет кошы. Наверное, да. Сорау кемгә? Кем җавап бирә? Бәхет кышы дигәннән сез инде хәбәрдар, ул бәхет кышында безнең балалар уйный. Ул балалар үсеп тора. Аларның костюмнары үзләренә инде ярамый. Аннан соң ул кадәр балаларны җыеп алып нишләү анда бит менә бию коллективы, иш коллектив кына бию коллективыннан. Вокальный коллектив бар, театральный коллектив бар. Алар күпме бала менә санагыз анда бер 50ләп 60лап бала бугай безнең. 50дән артык инде. Юк, анда артистлар белән җитмеш, Артистлар белән бергә җитмеш. костюмерлар бөтен гомумән алганда анда 100 кешене алып йөрергә кирәк. Без аны әлбәттә алып йөрер идек. Инде беренчедән Рамил Радикович әйтеп киткәнчә, балалар үсә, аларның шундый вакыты, алар бик тиз үсә торган вакыты. Костюм, әлбәттә инде костюмнар ярамый. Һәм икенчедән балаларны менә без ул спектакль белән инде Әкият театрында 2 ай, бер генә көн булса да февральдә бер көн, шушы елны инде, һәм мартта бер көн чыгыш ясадык. Бик уңышлы чыгыш ясадык. Билет бетеп кире кайтып китүчеләр булды. Инде ул күренешне күрделәр инде безнең анда килгән журналистлар. Һәм ул спектакль әлеге көндә уйналмый, әлбәттә. Әйтеп китәсе килә инде, балаларны йөртү ул шулай ук бик проблемный, ул бик зур җаваплылык таләп итә бездән. Һәм шулай да без ул спектакль белән уңышларыбыз безнең булды. Инде белгәнегезчә без Тантана фестивалендә инде иң яхшы балалар спектакле бүләген алдык, Аллаһка шөкер. Ләкин без аны чыгарып атлабыз дигән сүз түгел, ул безнең театр репертуарында әлегә тора. Без аны саклап тотабыз. Әгәр дә берәр нинди шундый махсус берәр чара килеп чыкса, әлбәттә инде без аны бәлки уйнарбыз да. Мөмкинчелек булу белән без аны әлбәттә инде тәкъдим итәчәкбез кабаттан. Икенче сорау Рәзинәгә иде. Бәлки кемдә булса белмидер, менә минем укып бетергәннән соң беренче елны Буа театрында эшләгән идем 1 ел. Шул мәсьәлә буенча сорау булды. Буа театрында да миңа эшләү начар түгел иде. Алай теге ике театрны чагыштырып, кемдә булса начар, яхшы диясем килми. Әлбәттә, Әтнә театрына килгәч, миңа төп рольләр бирделәр һәм шунда әйтеп үтәсе килә, миңа җырлы рольләрендә башкарырга туры килде. Бәлки шулда йогынты ясагандыр. Фронтовичка спектаклендәге рольгә килгәндә юк, минем режиссер белән моңарчы күрешкәнем юк иде. Ул безгә килгәннән соң гына без аның белән таныштык. Башта нәкъ менә сиңа була роль димәде. Безнең башта застольный период дип атала инде. Пьесаны укыдык, барыбыз да таныштык. Төрле кызлар укып карады, ләкин нишләп аның менә сайлавы миндә булды. Рәзилә үпкәләмәсә, сергенә сер итеп кенә әйтәм, әле аның шәхси тормышы да үзгәргә тора бу араларда. Шулай ук Әтнә театры белән бәйле.
Рәхмәт, тагын сораулар, коллегалар. Сораулар бирегез инде. Кадерле кунаклар килгән бит. Минем Ленур әфәндегә сорауым бар иде. Театрның труппасы турында әйтеп китсәгез иде. Ничә кеше гомумән труппада яшьләре һәм вакансияләрегез бармы? Әллә инде сезгә килергә теләгән кешеләрне дә бурып җибәрергә мәҗбүрсезме? Рәхмәт сорауыгыз өчен. Бүгенге көндә безнең театрыбызда 25 артист хезмәт куя. Инде мин моны әйтеп киткәнемчә, күпчелеге инде безнең профессионал яшь актерлар. Шулай да безнең театрыбызда инде берничә халык театрыннан бирле эшләп килгән өлкән буын артистларыбыз да бар. Вакансия буенча вакансиябыз бар, әлбәттә. Бар, ул күп түгел. Күп түгел. Безгә эшкә килергә теләүче артистлар яшереп әйтмим бар. Башка театрдан да кызганычка каршы алар парлап. Шуңа күрә инде безнең алай итеп алырга мөмкинчелек юк. Но безгә килергә теләүче артистлар бар. Рәхмәт, Татар информның тагын бер сорауы бар. Сез менә чакырылган режиссерлар белән дә эшлисез, әйме? Соңгы елларда бик актив. Чакырылган режиссерларга нинди критерийлар буенча сайлап аласыз? Һәм алар куя торган спектакльләр нинди критерийлар буенча сайлана? Аны театр үзе сайлыймы, әллә режиссер үзе тәкъдим итәме? Рәхмәт, Рузилә. Безнең инде мин әйтәсем килә, театрыбыз ул иң беренче чиратта ул безнең йөзебезне күрсәтә, ул безнең этнә төбәген күрсәтә, республикабызны, шулай ук инде йөзен акларга тиешле бердән-бер Россиядагы татар төбәгендә авылында урнашкан театр. Һәм инде безнең спектакльләребездә ул шушы безнең этнә халкын, аның ничек итеп әйтим, русча әйткәндә менә кирәк сүзне таба алмыйм. Безнең халкыбыз ул этнә халкы менә безнең тамашачыларыбыз, алар бик зауыклы тамашачы дип әйтәсем килә. Һәм инде безнең спектакльләребездә менә шушы таләпләргә сыешлы спектакльләр чыгарасыбыз килә дип әйтәсем килә инде минем. Анда менә без инде бик каршы эшчүчелекне күрсәтергә, тәмәке тартуларына шундый алымнар алмыйча гына эшли торган тәрбияви гыйбрәт ала торган спектакльләр чыгару безнең максат. Шуңа күрә дә без режиссерлар белән эшләгәндә, әлбәттә инде аларның моңарчы чыгарган спектакльләре белән танышу иң беренче чиратта, эшләү алымнары һәм инде алар эшләгән театрлардагы артистларның шулай ук фикерләрен тыңлап, башка режиссерларның фикерләрен тыңлап, чакырабыз һәм инде чакыргачтын спектакльне инде чакырганда безнең спектакль әлбәттә билгеле була, нинди спектакль чыгарасы һәм таләпләрне әлбәттә инде без үзебез куябыз. Менә шушы русча әйткәндә рамкадан чыкмый торган, шундый тәрбияви, кабатлап әйтәм инде, гыйбрәт ала торган кеше спектакльгә килгәч, рәхәтләнеп карап, көләсе урында көлеп, җылыйсы урында җылап, шундый максат безнең, шундый максатлар белән без таләпләрне үзебез куябыз режиссерларга. Рәхмәт. Тагын сораулар бармы? Минем артистларга бер сорауым бар. Рәзилә, сезгә менә билгеле бит инде камилләшү өчен, һөнәри яктан, иҗади яктан камилләшү өчен хезмәттәшләрең белән, башка театрларда хезмәттәшләрең белән аралашып тору кирәк. Сезгә бүгенге көндә менә шушылай тәҗрибә уртаклашу өчен мөмкинлек бармы? Кем беренче? Мөмкинчелек бар. Әйе, без фестивальләргә йөрибез. Иң беренче мин үзем әни буларак, ике бала әнисе буларак өйдән бик чыгып китә алмыйм. Спектакльләргә бик алай йөри алмыйм, инде башка йөргә тырышабыз әлбәттә Казанга да. Әмма дә ләкин менә бу фестивальләргә йөрү бик зур опыт алабыз без моннан. Менә без күптән түгел генә Екатеринбургка бардык. Анда без
күн өтүндө башка театрлардын спектакльләрен карадык, алар белән аралаштык. Алар рус театрлары безгә бигрәк тә безнең менталитет булмагач безгә аеруча кызыксыну булды безгә. Бик кызыклы аралашулар булды. Фестивальләр безгә бик булыша. Минем шәхси үземә. Рәхмәт, Рәзилә. Рәзинә әйтеп үткәнчә, беренче чиратта бигрәк тә мөмкинчелек фестивальләрдә спектакльләр карау. Минем әле хәзергә балаларым юк. Шуңа күрә дә мөмкинчелек булган саен мин Казан театрларында булган премьераларны барып карарга тырышам. Әлбәттә инде әгәр дә үзебезнең эшкә ул комачау итмәсә, кич белән барып карарга тырышабыз. Кызларга ярдәм итеп торган бер ике әйбер истисем килә. Сез инде беләсез, менә безнең менә шундый, ничек дип әйтим, опытыбыз бар. Без үзебезнең театрларга режиссерларны гына түгел, башка театрдан актерларны да чакырабыз. Ул безнең башланды Флорид Буляковның «Сиясеңме, симисеңме» әсәреннән. Без Наил Дунаевны чакырдык. Әлбәттә инде менә шул үзебезнең зур артистларыбызны чакырып, артистлар белән бергә эшләргә тырышабыз. Аларга да тәҗрибә булсын өчен, аларга ничектер үзләренә бер яңалык алыр өчен күптән түгел генә менә безнең инде әни килде спектаклен чыгардык, анда инде безнең баш рольдә Наил апай булды, Гараева үзегез беләсез. Шуңа күрә миңа калса артистларга тәҗрибә җыярга урын бар, аларга аралашырга урын бар. Башка театр артистлары белән дә киләчәктә дә Алла бирсә, шундый совместный проектлар булырдыр дип уйлыйм мин. Бәлки эшләрбез ки менә бу якын араларда бәлки. Мин шулай ук үз фикеремне дә әйтеп китәсем килә, коллегаларыма кушылып. Миңа калса артистлар, алар инде сүздә юк, инде башка театрларның премьераларына йөрү шулай ук начар түгел. Фестивальләр бик күп тәҗрибә бирә. Менә иң кулайы минемчә ул башка режиссерлар белән эшләү. Башка режиссерлар белән эшләү, әлбәттә инде менә әйтеп киткәнемчә инде безнең соң арада гына театрыбызда Илдар Хайруллин белән без спектакль чыгардык, Гүзәл мәсьәле спектакле. Шушы Фронтовичка спектакле Илсур Казакбаев белән, һәм инде менә бүгенге көндә эшләгән Ринат Бикташев белән Кырым татары режиссеры инде. Алар минемчә менә иң күп тәҗрибәне безнең артистлар шушы төрле режиссерлар белән эшләүдән күбрәк аладыр дип уйлыйм мин. Менә шул. Рәхмәт. Булса, әниләр һәм бәбиләргә алынган сән премьера кайчан була? Премьераны без шушы агымдагы сезонны тәмамларга июнь ахырына планлаштырабыз. Татаринформ. Сорау, Рәзилә, соңгы арада сез ике спектакльдә уйнадыгыз. Берсе рус драматургиясе бүгенге, берсе бүгенге татар драматургиясе. Ике драматургияны чагыштырып нәрсә әйтә аласыз? Кайсында уйнау? Татар кешенә татар драматургиясе шундыйрак мәллә шундый рус драматургиясеме? Һәм бүгенге көн менә Фронтовичканы татар хатыны булса, ул нинди булыр иде дип уйлыйсыз? Һәм менә шушы урыс хатынын Фронтовичканы сәхнәдә гәүдәләндерүнең нинди үзенчәлекләре булдымы? Беренчедән Фронтовичка турында сөйләп китәр идем. Үзенчәлекләре булды, чөнки ул минем иң беренче төп ролем. Минем моңа кадәр бер кайчанда андый зур төп роль башкарганым юк иде. Икенчедән, аның ул спектакльнең эчтәлеге сугыштан кайткан хатын-кызның сугыштан соңгы тормышка һәм фронтта булмаган кешеләргә ияләшергә теләве. Без Аллага шөкер сугышны күрмәгән, ләкин монда сугышны күргән булырга кирәк. Ул беренчедән, икенчедән анда бик күп кенә бию һәм пластика мәсьәләсендә шулай ук ничек әйтергә, формада булырга кирәк кешегә һәрбер кул белән ниндидер жест ясауда да даже мәгънә белдерергә кирәк. Бәлки бик үк андый рус кызы буларак мин аны бәлки биреп тә бетерә алмаганмындыр. Менә
үзем күңелемнән ничек мин аны кабул итә алдым, мин аны тамашачыга шулай тәкъдим иттем. Хәзерге яңа чыккан премьерага килсәк, Күз нурларым, ансы үзенә күрә катлаулы, чөнки ул хатын роленең инде 2 баласы, ире бар һәм ул күп кенә тормыш күргән. Мин әле бераз гына яшьрәк ул роль өчен, ләкин шулай да Рамил абый миңа бик тә булышты. Ләкин менә ничегрәк килеп чыкканын тамашачылардан һәм Рамил абыйдан сорарга кирәктер, чөнки күпмедер дәрәҗәдә мин үземнән ул рольдә бик канәгать калмадым, чөнки аңлап бетерә алмадым дип уйлыйм кайсы бер өлешләрен. Бәлки Рәзинәгә башкачарак бирелгәндер. Менә шул. Минем Неде аңлатыр? Мин Рәзинә белән карамадым, конечно, ул рольне. Фәнзилә. Башкачарак кабул иттегезме? Ул хатынны аңлап бетердегезме сез? Менә Рәзилә аңлап бетермәгән ханымны. Аңларга тырыштык. Аңлап бетердем дип, кайбер килешмәгән җирләре дә булды. Һәр кешенең тормышы үзенчәлекле, һәр персонажның тормышы үзенчәлекле. Без әйткәнемчә инде шул ситуациягә үзебезне куеп карыйбыз, башка төрле ситуациядә ничек эшләр идек. Капма-каршы чагыштырып карасаң, һәрбер ситуацияне аклап чыктым дип әйтә алам үзем өчен ул персонажны. Уйнарга миңа ошый. Ул безнең драматик хикәя. Изләнүләр бик күп, әле дә бара дисәм була. Минем күңелемә бик якын һәм бик ана буларак тирән кирип урнашты дип әйтә алам. Фәнзилә, сорагыз. Рамил әфәндегә сорагым. Үзегез режиссер буларак башка театрлар белән эшләү тәҗрибәсенә ничек карыйсыз? Мәсәлән, Хатинчурин театрында шундый мөмкинлек бар дип беләбез. Минем инде тәҗрибәләрем бар, андай минем эшләгәнем бар. Бу соңгы арада безнең үзегез беләсез бик тыгыз вакыт булды театрның әле оешкан вакыты гына, формалашкан вакыты, әле үз йөзебезне эзләү. Шуннан соң менә безнең театрыбызның 100 еллык юбилейларын үткәрдек. Эшләр күп, эшләр күп, шуңа күрә вакыт бик сирәк тия. Шул беләс фильмнарда төшерә башладык әкренләп, менә үзебезнең артистларында, менә Мулла фильмында күбрәк үзебезнең артистларны алырга тырыштык. Бу җәйдә менә Сөмбел фильмын төшердек. Шуңа күрә әлбәттә инде чакыру булса, вакыт булса, әлбәттә барып эшләргә тырышырбыз, Алла бирсә. Рәхмәт. Ул әйбәт, миңа калса әйбәт тәҗрибә. Режиссерлар театрларда эшләргә тиешләр, башка театрларда эшләргә тиешләр, чөнки яңа аралашу, тәҗрибә туплау ул бик файдалы әйбер. Шуңа күрә мин ризалашам ул әйбер белән. Рәхмәт. Коллегалар, тагын сораулар. Әгәр дә сораулар булмаса, матбугат конференциясын төгәллик. Бик зур рәхмәт әйтик безнең кадерле кунакларыбызга, әтнәдән килгәннәр өчен, безгә безнең белән яңалыкларын бүлешкәннәр өчен һәм мондый матбугат конференцияләре әлдән-әле кабатланып торсын иде. Бик зур рәхмәт, уңышлар барыгызга да. Рәхмәт сезгә, бик зур.